Дуслар, сәлам. Мин Васила Сабирова. Һәм бүген без 5-ші ел тапшыруын башлыйбыз. Киттек. Бездә кунакта бүген Булат Бәйрамов. Сәлам Васила, сәлам. Хәерле көннәр, мин килеп җиттем. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер. Ой. Шо безнең инде трафарет бар, шундый трафарет белән язадыр. Элек нәрсәләр булганын син хәзер менә монда Трафарет бар иде. барсын да искә төшерәчәксең. Моны современный порталлар юк я. Ничек иде сезнең инде иде? Аннан соң алдылар. Беренче класста юк иде. Булат, әле син бөтенләй искәмлегә утырып укыдыңмы әле? Кай шикелле? Беренче сыйныфта. Шунда син кайда укыдың? Әгерҗе районы Ишбулбый авылында данлыклы Ишбулбый мәдрәсәсе булган авылда дип әйтик. Бүген без Булатның 41-нче ел бала икәнлеген һәм әдәбиятын никадәр яхшы белүен, мәктәп программасын яхшы белүен тикшерәчәкбез. Әдәбият буенча сәбәт килмәде. Туры килер инде хәзер җавап. Апа мин ишен эшләргә онытканмын. Уенның шартларын аңлатып китәм. Булат, син дә тыңлап үт. Хәзер биредә уң якта Булат Бәйрамов утыра. Ул әлбәттә мәктәп еллары программасын бик яхшылап өйрәнгәндер, барысын да хәтерли. Ул вакытта хәтерли генә менә ансы бик. Мин турыда түгел. Һәм инде аның никадәр хәтерләвен без хәзер тикшерәчәкбез. Икенче якка сиңа каршы уйнаячак мәктәп укучылары программасы. 1-нче сыйныфтан алып 6-нчы сыйныфка кадәр балаларга һәм сиңа бер төрле бирим бирелә. Биремне шишу өчен бары тик 10 секунд вакыт. Һәм син шушы вакыт эчендә биремне шишергә тиеш. Инде җиңүчегә бишле булачак. Башладыңмы? Менә башладым. Әйдә киттек. Сәлам. Сәлам. Ничек синең исемең? Диләрә. Диләрә. Син ничек сыйныфта укыйсың? 1-нче елдан. Әйдә Диләрә, уз. Менә монда уз безнең апаем. Минем оппонент. Синең оппонент Булат. Әйе, син шушы кызга каршы уйнаячаксың хәзер. Диләрә мин җиңеләм. Диләрә. Сразу. Син бабыны беләсеңме? Беләсеңме? Юкмы? Күргәнең юкмы? Күргәнең юкмы? Минем дә күргәнем юк. Мин дә беренче күрәм бабым. Кстати, минем синең кебек носыйгым минем 3 кызым бар, син беләсеңме? 4-нче кыз булып китәсеңме безгә? Юк. Без беренче сыйныфта беләсеңме дип аталадыр. Нәрсә дип аталады? Ул табигать белеме дигән фән иде. Природоведение дип аталады. Әйе. Димәк, безнең бирелгән сезгә рәсем. Рәсемдә күрсәтелгән эшләнмәләр нинди таштан ясалган? Сезгә шуны язырга кирәк булачак, яисә әйтергә кирәк булачак. Диләрә, менә бу эшләнмәләр кайсы таштан ясалган? Таштың исемнәрен әйтергә кирәк булачак, яме? Һәммәсе төрле ташлый булар. Инде була бер төрле таш кашык. Булды, безнең вакытыбыз бетте һәм хәзер без биремнәрне тикшерәбез. Ничек уйлыйсың? Белмисеңме? Ага, таң кайсын беләсең? Кайсы таныш? Юкмы башкалары? Молодец, Диләрә. Зато Малахитны белде ул. Малахитны дөрес белдеме? Малахитны дөрес белде. Синеке ничек? Егер малахит менә монысы гранит, кайсысыдыр фианит инде менә моның. Я монысы. Я монысында беләм. Бу теге таш. Картиналар ясыйлар аның белән хәзер әйтәм. Изумруд түгел, изумруд та бар бит әле монда кайсыдыр. Булат, монда фианит та юк, изумруд та юк. Фианит ул гомумән табигый таш түгел, ул ясалма таш. Шулай менә. Әйе. Әмма бар бит табигый ташлар. Менә шулай дип әйтәләр. Шулай итеп, 1-нче сыйныф соравына Диләрә дә, Булат та дөрес җавап бирә алмадылар. Димәк, икесенең берсенә дә балл бирелми. Ә без дәвам итәбез. Аслан, сәлам. Сәлам Аслан. Аслан, син моны беләсеңме? Булат Бәйрамов. Булат Бәйрамов кем соң ул? Җырчы. Җырчы, ә тагын кем? Албарыш. Ә син каян беләсең? Ул минем сосед. Сосед? Бергә яшәсезме? Күрше. Күршеме ул синең? Бик шәп. Әйбәтме соң күрше буларак, Булат абый? Әйе. Нәрсәләр эшли сезгә? Шашлыкка чакырамы сезне? Әйе. Эт ашата. Сезнең этне ашатамы или сиңа эт ашатамы?
Yok. Sizning qatnashinglar. Юморист. Ayda o'rta meva qarshi o'yna. Ayda aslan o'tir. Bulat, sizning maktabda o'qiganda muzika darsi bor edimi? Bor edi muzika darsida bizning ishi o'tadigan muzika darslari. Ayya. Bayanchi birdan bir o'qituvchi opalar edi. U kiradi edi. Bizga jurning tekstini beradi. Jurning tekstini qo'shib yozadiq daftarga. Andan so'ng u jurni o'rganaylik. Ikkinchi darsga biz shu jurni yoddan jurlab biriga tegish edik. Birimlab esa ikisharlab. Uni shu belgiladik. Ham uchinchi darsda yomondan yomonga nashot turib boradi. Ham endi sen necha yil o'qib, dars sayin bir joyga kelgansan. Yo'q, ikki darsga. Ikki darsga. Birinchi darsda o'rganasiz. Ikkinchi darsda jurlab ana Sen necha yildasan? topshiradi. 5 yil gibi. Anda bitik işin 5 yıl. Bulat, sen o'zingda muzika o'qituvchisi bo'lmasan. Men bilimim bo'yicha muzika o'qituvchisi shu. Muzika o'qituvchisi bo'lib ishladingmi sen bir yoqda? Yo'q, biroq. Vesile. Men 20-chi gimnaziyada student vaqtida muzika o'qiganman. Ondan so'ng Yashil O'zan rayoni Asin universitetida 2 yil Karpov ismidagi rus maktabida muzika darsi olganman. Armiyaga ketmas uchun Asinoga ketdim. Ayya. Borib ishladim men. Forte ham piano so'zlari narsani anglata. Aslan qadizroq o'qib bering endi. Aslan birinchi bildi. Форте ол громко деп аңлата. Дұрыс. Күчле шундай. Тауыш. Дұрыс. Пиано ол шундай бәләкәй генә тауыш. Бәләкәй генә ничек соң? Тыныч кына. Тыныч кына. Ай, рахмат Аслан, молодец. Дұрыс жауап бердің. Мен 7-нче класста оқығанда кірген едім музыка мектебіне. Сіздің ауылда бар ма? Ауылда жоқ еді. 7 шақырым жаяу еріп оқыдым мен. Нәтижеде Булатқа да, Асланға да бірер бал берілі. Егітлер дұрыс жауап берділер. Біз давам етеміз. 3-ші сынып математика. Selam Şupan. Исәнсез. Шупан, сен бұл кішін танысың мı? Молодец, отыр, керекті ғана танысың. Мәктәп ашханасында өстәмә 6 рәт урындык тезгәннәр. Һәр рәттә 10-шар урындык. Беренче А сыйныфында 25 укучы бар, беренче Б сыйныфында 27 укучы. Ничә уйлыйсың? Яңа куелган урындыклар беренче А һәм беренче Б сыйныфына утырып ашарга җитәрме? Ничә урындык җитмәс һәм ничә урындык артык калыр? Безнең катнашучыларыбыз әзер, әйдәгез аларның җавапларын тикшереп карыйк. Дөресме икән, юкмы икән? Минем җавабым булды 8. Әйе, син ничә сул белән шиштең? Мин аны бер зур гамәлгә яздым. Молодец. Әле 3-нче сыйныфта шиша алам икән дигән фикергә менә мин 5-нче сыйныфта укучы кызыма инде ярдәм итә алмыйм. Иң зур сыйныф иде бу. Калганнарында 4, 5, 3, иң зуры 10 иде анда. 15, 16 дип әйтәсең. Мен сиңа көндәшләр булган. Көндәшләр булды да, ләкин менә мин һәм бер җегет без бик яхшы укый бирек. Син лекетне укыйдыңмы? Юк, мен 9-нчы сыйныфтан киттем бит. Мин 2-4 чыктым. Берсе физика, берсе химияда. Бүген физика белән химия юк. Юк, Аллага. Калганнары бишлеме? Калганнары бишле. İşte андан соң инде без мин музыка укый башладым. Музыкага укый башлагач инде менә бу Фәннәр сыйныфында укыган. Анда тормыш бәйле. Мен 9-нчы сыйныфта укыганнан соң инде менә бөтенләй укыган юк. Күрсәтер була табыган иш бер зур гамәл белән шишергә. Күн киләле үзгәртүләр күрсәтәләр. Зур гамәл белән шишеп була. Менә сиңа вәт. Мин аны белмәгәнмен дә инде. Молодец. İyi bola koy. Уңышлар сиңа, яме? Рәхмәт сезгә. Булатның җавабы 8, Шулпанның җавабы шулай ук 8. Икәү катнашучыга да берәр бал бирелә. 4-нче сыйныф. Татар теле. Булат, татар теленнән 5ле булды диде. Мин татар теленнән гомумән иң яхшы укучы идем. Кабатлап әйтәм, аннан соң музыкага бирелеп китеп, 5 ел үзем күз алдына китерәсем бит инде. Бу музыка, аннан соң 3 ел тагын Казанда музыка. Аннан соң әле ярый менә татар радиосына кергәч инде сөйләм теле кабаттан
Қойта башлады. Керек болды. Чөнки аша теле клиентинде без анда шулай ук күбрәк русча сөйләштек, русча аралаштык, русча укыдык дигән Шәйләйдем мен сен. Авыр булгандыр. Исәнмесез Кодагый. Авыр булгандыр. Юк, безнең авылда бик күп русчасы сөйләшәләр һәм икенчедән минем әнием рус теле әдәбият укучысы иде. Ләкин бүген Булатка сөйләм теле кирәк булмаячак, татар теленнән бирелгән сүзләрдә тамыр кушымчаларны билгеләү. Һәм без чакырабыз 4нче сыйныф укучысын. Исемең ничек? Алсу. Алсу, сәлам. Алсу, син бу кешене таныйсыңмы? Иә. Шулаймы ни? Асланма бер, никәдән сине тагын кемне белә икән бу гимназиядә? Кем соң бу Алсу? Булат абый. Булат абыймы ни? Абый гына диләр сиңа, бигрәк күркәлисең. Әйе. Җырчымы ни? Син җырчымы ни? Әйе. Нәрсә җырлый, нәрсәләрен беләсең? Бер нәрсәләрен беләм. Ну, күргәнең бар җырларга. Җырлап төшәсеңме син? Давай, Булат абыйсы, җырлыйсың. Давай. Җаныкаем, җанашым, сиңа төбәп карашым, гомер буе янәшәңдә килә минем барасым. Ат! Җырчы. Бу җырчы хәтта алтын барса дигән. Каралып теге кушымча исенә бай куярмы? Белмим бит. Алай димәйде, мин шулай дип хәтерләп кебек. Билгеләнгән вакыт чыкты һәм катнашучыларыбыз әзер. Хәзер тикшереп карыйк. Авыл, тамыр, шулай бит? Әйе. Дан. Әйе. Кушымчадыр дип бит. Әйе. Ерак. Әйе. Тамыр, лык, ераклык. Лык та кушымча, та да кушымча. Әйе. Чөнки тал, лык бар бит инде. Болын, Әйе. кушым, Әйе, тамыр, әйе. нар инде аңлашылды. Уна күплек мондаймы? Тал, лык, лар, ике кушымча хәтта. Болын берәү, нарда, сан һәм урыны. Урыны. Килеш, урынлакыт килеше дигән. Очык урынлак килеше. Конечно. Шулаймы яра? Да, урынлакыт килеше кушымчасы берлектә, күплектә. Син татар теле әдәбият укучысымы? Әлбәттә. Шулай дигәнсең. Беләсең килсә, син республика олимпиадасын җиңгәнең бар идеме? Җиңгәнем бар. Ничәнче елда җиңдең аны? 1999 елда. Җиңдең. Әйе. Икенче урын алдым. Булат абыем 1994 елда беренче урынны алган. Музыка буенча? Инди музыка татар теле әдәбияты буенча. Ничә син кушымчаларын дөрес язарга Чөнки аласың? беләсеңме, менә фортепиано һәм баян уйнауына гәрәй син һәм тел чит телен озак кына кабатламыйча торсаң, алар онытыла дигән шундый гадәтләре бар. Һәм бу шуны күрсәтә беренче икенчедән мин балаларыма булышмый дигәнне күрсәтә иде. Әгәр дә булышкан булсам, мин аларның өчен нәрсә эшләгән булсам, мин барысын да белер идем. Бу беләсеңме нәрсәне күрсәтә? Синең балаларың үтә дә акыллы, аларга булышырга кирәк. Менә шул. Ничә алар акыллы, чөнки аларның әниләре Генетически әтиләре генетически акыллы. Ты проиграл, братан. Ишисең мин рәхәтләнеп кабул итәм. Чөнки безнең алсуыбыз барысын да бик төгәл һәм дөрес ясаган. Күрсәтегезләр миңа ничек эшләр. Бак күрсәт әле алсу шуңа. Килә сөйлә, күрсәт. Булат абый менә булай эшләргә кирәк. Шулаймы ни? Менә син абай. Монда икесе дә шакмак өчендәме? Рәхмәт, яме. Булды. Рәхмәт бик зур алсу. Шулай итеп, 4нче сыйныф биреме нәтиҗәләре буенча укучылар командасына 1 балл бирелә. Булатка 1 балл да бирелми. Сәлам. Ләйлә, әйдә уз. Ләйлә, син бу кешене таныйсыңмы? Кем ул? Вадайков. Булат Бәйрәмов. Ниһаять. Балалар Аллилуйя. зуррак булган сайын яшьләре күбрәк таныйлар сине. Рәхмәт бер. 5нче сыйныф русский язык. Вы пишете в левый столбик существительный третьего склонения, а в правый существительный не третьего склонения. Поставьте мягкий знак там, где он необходим. Ярар, кеттем мен кайтып. Биремден шындыр сен аңлаган җырс әйткәндә. Дорогая учительница, апа, скажите мне... Василия Камилевна. Василия Камилевна, да, извините. Что такое так, склоняется, да? Склоняется первое склонение. Я, ты. Влад, у имен существительных бывает 3 склонения. Первое, второе и третье склонение. И у каждого этого склонения есть определенное окончание. Ты знал об этом? Наверное, знал.
Javoblarimiz hazır, tekshirib qaraymiz. Не degan склонение bormi bo'ladi? Yo'q, bu же третьего склонения, а не третьего склонения. Sen не третьего склонения. Всё, bittimi? Всё, товарищ Хамза, по-моему. Хорошо. Bulatning javoblari bo'yicha товарищ третьего склонения, а qolganlari не третьего. Да. Абсолютно durust tugul bular. Leylaning javoblari barisida durust. Для того, чтобы одержать верх над Булатом Байрамовым, ученице 5 класса Лейле хватило 15 секунд. Biz davom etamiz. Исәп 4-га 2. O'quvchilar komandasi olda bor. 6-sinf. Geografiya. Quyosh sistemasiga nechta planeta kiradi? Planetaning ismlarini yozsangiz, tag'inda yaxshiroq bo'ladi. Bulat, sening javobing nechta? Men 8 planeta deb o'ylayman. 8 planeta. Aytib chiqarganman. Kerakmi? Illa aytasing kerakmi yozmoq. Нептун, Плутон, Земля, Меркурий, Сатурн, Венера, Юпитер, Марс. Уран. Уран mana, Уран qolgan bek. Уран. Nechta planeta bor? 8. 6-chi raund tamom. Ham bizning o'quvchilar komandasi yana 1 ballga ega bo'ladi. Bulat Bayramovga ball berilmaydi. Shulay etib, 5li shou topshirig'ini tamomlaymiz. Bugungi yarışda o'quvchilar komandasi jing'u yauladi. Ularning har birisine 5li bo'lak etiladi. Әлі жеңілгендері де бар еді міне. Кейтейінде, ышанмайм. Оқушылар молодцы, әрбір шағзада бешті. Меңа бүгін 2 балл алғаш 2-лі қойдылар енді. Міне елап батып кетіпті. Сіз молодцы. Ұмыштар сізге, еме? Рахмет! Ақыллы болыңыз, ұмыштар сізге, ем бала. Нет, это мне в качестве компенсации. Все, спасибо. Рахмет!